Hayırlı günler, dostlar, toğanlar, якташлар, милләттәшләр, шәрикләр. Менә минем бер бик мөһим постановление турында үз фикеремне әйтәсем килә иде. Былтыр бу постановлениене август айында Песошин менә имзалады. Ул менә 1 марттан үз көченә керде. Бу бик мөһим, барыбыз өчен дә дип әйтерлек инде, мөһим мәсьәләгә багышланган. Шуңа күрә менә минем зур рәхмәт әйтәсем килә шушындай дәүләт ирләре мөһим карарларга кул куйганда, имзалаганда безнең милләт шәр рәхмәт шушындай әһәмиятле мәсьәләгә игътибар иткәннәр өчен. Сүз бара йорт хайваннарын карау турында. Аерым алганда этләр турында. Менә монда да күренеп тора, менә үзегез белеп торасыз, күреп торасыз инде. Менә хәзер яз җитте, кар эри. Менә бөтен җирдә инде эт какашкалары менә күреп торасыз. Кешеләр менә этләрен җитәкләп алып чыгалар. Менә юлның ике ягында, менә миналар арасыннан йөргән шикелле, бөтен җирдә эт какашкалары, кар эргәч ул тагын да күбрәк чыкты. Менә мәктәп янындагы юллардан да әйтәсе дә юк, юлның ике кырые тулы какашка. Менә хәзер бит инде күчмә кошлар кайта җылы яктан, әйме, алар алдында оят бит инде, алар кайтмыйча калырга мөмкиннәр. Сез монда какашка арасында яшисез дип кайтырлар инде улансы. Бу бит инде менә бер генә көнлек мәсьәлә түгел, бу бит инде күптән мондый проблема бар инде ул. Менә кешеләр бузау кадәр этләрен җитәкләп чыгалар, менә артыннан алар аны җигештыруны бар дип тә белми. Әле аларга ниндидер кисәтү ясасаң, әйме, алар әле кыямәт мәчесе шикелле үзеңә ябышырга мөмкиннәр. Алар сине теге сүрәтлиләр, менә син теге хайваннарны яратмый торган әшәке кеше дип, син хайваннарга каршы итеп теге сүрәтләп чыгармакчы булалар. Гәрчә менә этнең артыннан аның хуҗасы җигештырырга тиеш. Эт бит инде менә бала шикелле дип әйтеп була инде. Хуҗаның эт бит инде үз артыннан үзе җигештыра алмый, ул йорт хайваны, ул кыргый хайван түгел. Шуңа күрә һәр кеше дә менә урамга чыккач эте өчен җавап бирергә тиеш. Әгәр дә кемдә булса, мәсәлән, бер бәләкәй, бик бәләкәй булмаса инде, мәсәлән, бала булса да теге юл кырыенда йомышлап торса, кешеләр бит инде аңа кисәтү ясарга мөмкиннәр. Һәм дөрес тә эшлиләр. Зуррак булса, әле аңа штраф та салырга мөмкиннәр. Менә иҗтимагый урында шушындай тәртипсезлек эшләгән өчен эт хуҗасына бер нәрсә дә юк. Без теге кешеләр өчен дигән шәһәрдер бит инде бу, кешеләр өчен бит инде. Шуңа күрә бу мәсьәләгә менә бу постановлениедә язылган, бик күп мөһим әйберләр исәпкә алынган. Менә эт хуҗалары алар җыештырырга тиеш диелгән эт артыннан, борынчак белән йөртергә тиеш диелгән, этне тәрбияләргә тиеш. Кешеләрне тешләмәслек итеп инде дөрес итеп тәрбияләргә тиеш, ветеринарга алып барырга тиеш. Монда теге этләргә дә бу миһербанлы, кешелекле караш тәрбияли торган постановление бу, чөнки менә бар бит инде без беләбез андый кешеләрне дә, алар мәсәлән этләрен җәберләргә мөмкиннәр, ашатмаска, салкында тотарга, һәм менә инде ничектер теге төрмә шикелле урында тотарга дип әйтик инде, 4 этажлы коттедж сатып алалар да, имә шуны саклар өчен этне теге 2 метрга 2 метрлы әйбергә тагып куялар, шунда зур алабайны, ул анда тилмереп яши. Теге цепной пёска әйләнә инде, бөтен дөньясына ачулы. Һәм шунысы да бар, әле бит әле этләр ул кешеләрне тишли дә. Менә шушындай кайбер кешеләр этне ала, теге кызык өчен дип инде балачак макмай чагында эт үсә, тавышлана башлый, ул аны теге этне аны бит карыйсы бар. Алсаң, ул бит теге жансыз предмет түгел. Бер заманда теге кешеләргә күңелсез була башлагач, алар этне урамга чыгарып җибәрәләр дә, куып чыгарып җибәрәләр. Эт шунда үрши, контрольсез һәм кешеләрне тишли. Үтергән очраклар да бар бит инде кешеләрне. Россиянең кайбер төбәкләрендә шундай фаҗигале хәлләрдә булганы бар. Әмма менә бу бөтен этнең дә аның бит хуҗасы бар, кайчан да булса, ул кайдандыр өйдән чыгарып җибәрелгән. Яки инде мәсәлән кешеләр дачага дип алалар ул этне, җәй көне дачаны саклый, кыш көне шәһәргә күченәләр һәм этне урамга куып кына чыгарып җибәрәләр. Менә шәһәрдә этләрне кастрацияләргә, аларга чип куярга, аларны ничектер тәртипкә алып барырга тиешле собр шикелле оешмалар алар эшләми. Алар
алар өчен менә бу файдалы да түгел, мондай аларның этләрнең кимү, этләр кими икән, аларга акча бирелүдән туктый. Бу шундый бер үзенә күрә бер бизнес инде, чын дөресен генә әйткәндә. Һәм менә шушы проблемаларны хәл итү өчен безнең постановление министрлар кабинеты кабул иткән, Песошин имзалаган. Әйтүемчә, аларга зур рәхмәт. Әйтүемчә, менә мондай дәүләт ирләре булганда милләт яшәр дип әйтәсе килә дә, әйтеп булмый шул. Бер тиенгә дә яраксыз эшләми торган чираттагы бер кәгазь кисәген имзалаганнар инде, дөресен генә әйткәндә. Шаккатырлык хәл. Менә мин теге бу постановлениене күргәч, шулай уйлап куйдым. Бу кешеләргә вакытлары кызганыч булмады микән инде? Менә шушыны күпме кеше эшләгәндер инде, юристлар тикшергәндер инде моны. Ниндидер белгечләргә күрсәткәннәрдер инде. Әллә ничә бит инде ул, аны зурдан кабул иттеләр инде. Аны зурдан кабып тәкъдим иттеләр инде, менә шушындый постановление кабул ителде дип. Ә чынлыкта ул үтәлми торган, эшләми торган бер кәгазь кисәге инде, дөресен генә әйткәндә. Менә шанмасагыз, шанасыз инде. Менә ул 1 марттан ул үз көченә керде. Менә сез ничек уйлыйсыз? Урамнарда менә кимедеме эт какашкалары? Яки инде кыргый итләр кимедеме? Яки һич юк теге кимер өчен берәр нинди дә булса чара күрелә башладымы? Юк, билгеле, чөнки һәр мондый законның аның үтәтергә тиешле механизмы булырга тиеш. Шушы үтәтергә тиешле механизмы булмаса, андый закон ул эшли алмый берничек тә. Һәм кем аны үтәтергә тиеш? Менә бу законга күз салсак, бу законны үтәмәсәң нәрсә була? Бу законны үтәмәсәң бер нәрсә дә булмый. Бер нәрсә дә булмый икән, димәк ул закон эшләмәячәк дигән сүз инде. Ягъни кеше борынчак белән урамга этен борынчаксыз чыгар икән, аңа нәрсә була? Аңа бер нәрсә дә булмый. Эте урамда йомышлый икән, нәрсә була ул кешегә? Бер нәрсә дә булмый. Бер нәрсә дә булмагач эшләми инде. Икенчесе, бу законны кем үтәргә тиеш, кем контрольгә алырга тиеш? Анда постановлениедә язылган. Ведь управление ветеринарии диелгән, әйме? Менә мин шаккатам әйтәм бит, менә моны бит инде дәүләт хезмәтендә эшләүче, муниципаль хезмәттә эшләүче кешеләр кабул иткән. Алар бит инде беләләр менә управление ветеринарийның нәрсә икәнен, анда ничә кеше эшләгәнен, аларның вәкаләтләрен беләләр, әйме? Менә нәрсә уйлап кабул итәргә кирәк шушындый законны һәм аны үтәтергә тиеш управление ветеринарии дип язып куярга кирәк. Менә районнарда ничә управление ветеринариядә ничә кеше эшли соң, һәм алар хәзер ни дәрәҗәдә менә тыгыз эшли алалармы, әллә трай тибеп йөриләрме? Алар бит инде аны беләләр. Менә алар ничек итеп уйлыйлар икән инде? Мәсәлән, авылда эшләүче ветеринар буш көнендә, ял көннәрендә район үзәгенә килә дә кешеләрне туктата да тикшерә башлый. Шулай дип уйлыйлармы алар? Менә бу постановлениедә язылган. Эт җитәкләп чыккан кеше аяк булырга тиеш дигән. Тиеш, дөрес, сүздә юк. Бу хәзер ветеринар нишәргә тиеш? Аны туктата да, агай, син алай-болай салып чыкмадыңмы? Әйдә, трубкага өреп кара әле. Шулай дип күз алыйлармы алар? Яки инде мәсәлән урамда берсе этен җитәкләп чыккан һәм эте йомышын йомышлаган. Управление ветеринария кешесе килә дә моны нишләтә? Нишәтергә тиеш ул аны? Әрләп җибәрергә тиешме? Аның бит аңа штраф салырга вәкаләте юк ул кешегә. Яки туктатырга, аны ничектер протокол төзергә аның вәкаләте бармы соң ветеринарның? Вәкаләте юк икән, димәк бу закон бит инде эшләми, ул аны нәрсә әрләп җибәрергә тиешме? Шушындый канунмы соң инде бу? Моны нәрсә уйлап, менә шушындый зур эш эшләгән шикелле әйтәм бит инде, менә ул кешеләр әле ул законны кабул иткәч, теге арып кайтканнардыр инде өйләренә, әйме, теге зур эш эшләгән кебек итеп, теге арып кайтканнардыр, зур эш эшләгәннәр инде, сүздә юк. Әмма теге кирәксез эш дип әйтергә инде мин. Мондый канунны аны әллә ничәне кабул итеп була. Менә мин дә кабул итә алам мондый постановлениене, сез дә кабул итә аласыз. Абитка кадәр берне кабул итәргә була. Абиттан соң икене кабул итәргә була. Аңа карап, менә бер нәрсә дә үзгәрми. Үзгәрми, чөнки әйтүемчә моның бит механизмы юк. Менә мәсәлән, әйтүемчә менә 1 мартта бу постановление үз көченә керде. Әйме?
Менә бер нәрсә үзгәрмәде бит. Менә бер нәрсә дә үзгәрмәде. Ул 1 айдан соң да үзгәрмәячәк. 2 айдан соң да үзгәрмәячәк, 1 елдан соң да үзгәрмәячәк. Чөнки бу теге эшләми торган әйтүемчә инде канун. Һәм бездә теге бер нишләргә дигән сорау туа инде, әйме, үзең нәрсә тәкъдим итәсең дип әйтергә мөмкиннәр. Менә бездә бер абзый бар иде инде, теге салгалап йөри иде инде, ул шулай килә иде, әйтә, киңәш кирәк булса, миннән сорагыз дип әйтә инде, алаймы? Менә мин дә шулай дип әйтим әле, киңәш кирәк булса, миннән сорасыннар. Нәрсә эшләргә була? Минем фикеремчә, әгәр дә теләсәләр, чынлап та бу проблеманы хәл итәргә, әйме, ул проблеманы хәл итә алырлар иде. Менә искә төшерик, менә берничә ел элек, монда ковид проблемасы чыккач, кешеләрне бит инде менә кешеләргә битлек кидерергә кирәк булып чыкты һәм прививка ясатырга кирәк булып чыкты. Кирәк булгач, чынлап та теләгәч, бу проблеманы хәл итәргә дип әйтим. Ну, бу проблема дип әйтмим инде. Бу әйберне хәл итәргә теләгәч, менә чынлап та кешеләргә битлек кидерергә теләгәч, менә дигәнчә бу әйбер хәл ителде. Дигәнчә менә бөтен нәрсәне дә эшләделәр. Бик тиз вакыт аралыгы эчендә кешеләргә менә битлек тә кидерделәр, прививка да ясатты күпчелек кеше. Ничек итеп? Чөнки менә үзегез белеп торасыз. Битлегең юк икән, сине транспортка кертмиләр. Прививкаң юк икән, сине ниндидер күңел ачу чараларына җибәрмиләр, син удаленкада эшләргә тиеш булып чыгасың. Синең хокукларың шикләнә. Һәм менә үтәтү механизмы да бар иде. Мәсәлән, үзебез беләбез бит инде, ниндидер әбиләрне анда хәтта теге борыннан төшереп кигән өчен битлеген штраф салдылар бит инде, аларны протокол төзеделәр. Анда Казанка буенда йөргән өчен иң башта бер җегеткә битлексез һава сулап йөргән өчен штраф салдылар. Шундый хәлләр булды. Һәм менә бик тиз вакыт эчендә бу проблема хәл ителде. Һәм менә монда да шулай эшләп булыр иде. Әйтик, мәсәлән, кеше урамга чыга икән, ул бит инде йомышын йомышламыйча калмый урамга чыкса. Һәм кешенең булырга тиеш үзе белән савык һәм пакет. Менә полиция туктатала һәм сорый кешедән, синең савык белән пакетың бармы? Юк икән, димәк штраф. Дөрес, монда бөтен кеше дә теге юлны чистартып йөри башламаячак, сүздә юк. Булачак та тәртипсезләре дә. Әмма беренче мондай әйбер, менә шуның өчен штраф салалар дигән әйбер, кешеләргә ниндидер барыбер җаваплылык бирә. Һәм кеше теге бераз булса да артыннан карап йөри башлый дигәндәй. Менә минем мәсәлән үземнең әлеге вакытта бер-ике генә очрак күргәнем бар бугай. Менә эт җитәкләгән кешенең этенең артыннан савык белән аны пакетка җыештырып, какашкасын чүп савытына ыргытып чыгып киткәне менә бер-ике генә очрак булганым бар бугай. Булай бер кеше дә аны карамый. Инде ул теге кайбер җирләрдә күрмәсәләр, видеокамера булмаса, анда лифтларга хәтлек эт какашкалары була. Шулай бит инде. Сез үзегез дә белеп торасыз аны. Бөтен җирдә менә шушындый хәл. Һәм шуңа күрә менә әгәр дә моны хәл итәргә уйласалар, менә бу проблеманы дип әйтик инде. Менә шушы рәвешчә моны бик тиз генә хәл итеп була. Һәм тагын бер нәрсә бар, тагын нәрсә эшләргә була. Менә билгеле инде монда моны теге Татарстан гына хәл итә алмыйдыр, әмма безнең депутатлар, мәсәлән, закон инициативасы белән чыгалырлар иде Дәүләт Думасына. Хәзер бит инде безнең теге андый зур вакаләтләр юк, шундый зур проблеманы дип әйтик инде хәл итә алырлар. Шуңа күрә безнекеләр закон проекты белән чыгалырлар иде бөтен Россия күләмендә ничек моны эшләргә була. Бу менә шушы этләргә карата да кешелекле мөнәсәбәт тудырыр иде. Әйтүемчә, менә хәзерге вакытта менә урамда 40 этләр йөри бит инде, ташландык этләр. Алар бит инде менә дөресен генә әйткәндә, теге кешенең кешелексезлеге нәтиҗәсе. Гомумән, эт ул йорт хайваны. Ул 40 эт урамда йөргән хуҗасы бөтенләй булмаска тиеш дип уйлыйм мин үзем. Һәрберсенең хуҗасы булырга тиеш. Менә йорт хайваны бит инде ул эт. Менә 40 сыерлар юк бит бездә. Нишәп менә 40 этләр булырга тиеш. Ул да шундый ук йорт хайваны, аның да хуҗасы булырга тиеш. Һәм ул булырга мөмкин дә, ихтимал да. Моның өчен мәсәлән мин үзем уйлыйм, һәр этнең дә хуҗасын булдыруны хәл итәргә кирәк. Менә кабат шул теге йорт хайваны сыерга күчсәк, менә авылларда бөтен сыерларга да чип кертелде. Аңа бер кеше дә каршы килмәде. Һәм авылда хуҗасыз сыер юк. Ветеринар белеп тора кемдә нинди сыер бар икәнен.
hem bir kişi de ondan baş tartmay üstü yerinden. Şöyle bitin. Mene nek şuluk mekanizm. Etlerge qarata da bulurga tiyişti bulayım men özüm. Mesela kişi gosusluğu da kişinin et asırağını anın tırkelip koyurga tiyiş. Kişinin mene eti var. Mene bu benim etim. Mesela men şartlara uçtaydım. Mesela 1 Mart'ta men akbayını aldım. Koyandır. Akbayını aldım. Hem özüme mesela gosusluğu anın mene çipi var, pasportu var anın. Hujasız etme, yaki nesilli etme, ona buluğa qaramasdan açıqlana mesela nişiktir etip anın pasportu tüzüle. Mene men aldım, gosusluğuğa tirkep kıyası. Mene benim var etim. Hem mene meni onun için cevaplı 1 Mart'tan. Ol meniki. Eğer de etni sen asırıysın, et bitin ol bir gözak yaşamı, et öyleyken mene ol senden hesaptan düşürülü. Sen veterinarga korsatasan, bilişmesin aldın, mene et hesaptan düştü. Sen ikinci talarga tiliysen iken mene et öz ölümü bilen ölgen, sen anı dürüst etip terbiyele birgensin, sana pretenziyeler, dağvalar yok, mene sen et asırıysın. Hem eğer de indi mesela senin etin sen et algansan, hem senin etin 1-2 yıldan sonra yoğalgan, sen bir neçikte anlata almıysan iken ol kişiге ştraf salırga bola. Sen etingni sorovlar tuğurga mümkün, eymi mene? Sen etingni koya koydun, mene sen et alganıyın. Koya gitti senin etin. Sen uramga çıkarıp jiberdin mi? Uramga çıkarıp jibergensen iken ide mene cevap ver. Nişep sen uramga çıkarıp jiberdin. Yaki indi mesela sen ol etni tigi tiyişinçe terbiyelemegen senden deydir tigi ana qarata rahimsiz qarashta bulgansın iken hem bu anın ölümüne gidirgen iken demek bu kişiге et asrarga ruhsat bermesке kerek. Bu eti mene bir tapqır asrap qaradı bu etni. Hem anın eti mesela yokka çıqqan qoyadır, ol bir neçikte anlata almay. Mene bu kişiге bütün et asrarga ruhsat bermesке nişe bul mene et bitinde o kişinin tigi gözüne qaraptır, olanın toğru dostu et bik dürüst terbiyelegende ol bitinde bik mihribanlı, akıllı hayvan. Nişe böyle kişiler ona şuşunday naşar münasebette bulurga tiyiş. Hem ona naşar münasebette bulgan kişiге nendeydir yaxşı münasebet bulurga tiyiş. Kişikine de alay deyip uylamayım. Hem eğer de mesela et yoğalayken kişinin eyme ol qayadır haber etirge tiyiş polisiyaga. Hazır mene bik köp şunday yaxşı eybet yaşlar var. Volontyorlar mene olar hayvanlarga bik yaxşı münasebette. Eğer de et yoğalgan iken ana şunda ok yaxşı hoca ol haqda deşmişe qalmay ham mene ana izlep tabışırga mümkün. Hiç yo'q kişi tırışırga tiyiş. Hem mene bu şulay tirkelerge tiyiş. Eğer de kişinin eti yo'qalgan ol mürajaat etken qoyadır. Şuşunday hal bulgan. Mene şul rewişçe kişilerge etni tirkep qoysan, tigi bütün anday şaraplar da bulması değil mi mene? Mesela senin etin var, hem etning şipi var. Mesela hazır şunday şaraplar bulabit. Bindidir balаны et işlegen, kattıyış bistesinde. Tekşire başlayırlar kim ol etinin hocası. Bile de almıyorlar. Çünkü hazırki vakitte kim eken, kimning eti ekeninde aşıqlağı bir qata ağır etning. Muyinşağı yok, bırınşağı yok, bir nersesi de mi? Şip yok, et işlegen. Hocalı ekeni, hocası var ekeni görünüp tura kıyafetinden. Kimlik ekeni bilgisiz. Emine bunda iştiraklar bulmasıydı. Eğer de sen etingni dürüst terbiyelemegensen, ol işlegen iken kimdedir demek hocası anın için cevap bere, izlep tabırga da mümkün bulur idi. Hem mesela sen et asırıysan, senin etin koyadır uramda mesela sen anın artından jiyiştirmiysan. Mene maşinaga bitinde gayda ştraf salına, kameralar qarap turalar da hem senin etinge tügül maşinaga ştraf salına nomeri boyunca. Nişe tapqır mesela narusheniye bulgan. Hem bir köp tapqır narusheniyler bulayken bu kişiге bitinde şulay yoqtaga ayterge mümkünler. Mene mesela bu maşinanı bu tertipsiz yırtuşu deyip ayterge mümkünler. Emine da şulay yok. Eğer de bu kişinin eti mesela köp tapqırlar oramda şulay tirkelgen iken, mesela onun hocası artından jiyiştirmay. Gosusluğuya ştrafı kile hem aytip bulaşaq bu kişi etin qaramı eti artından bunu bu kişi şəhərini pişiratuda özüne ülüş kürtü. Min mesela JKH jiyiştirga tiyiş deyip uylamayım. Çünkü bu şırakta JKH jiyiştirayındanı bilgili. Ama mene et artından hocası jiyiştirga tiyiş degen fikirde min özüm.
Һәм менә шушылай итеп бу кешегә штраф салырга була күп итеп, әгәр дә күп тапкырлар менә шушылай итеп теге этенең артыннан җыештырмыйча йөри икән кеше. Һәм менә бу постановлениедә язылган, но дөрес язылган анда әйтүемчә анда теге механизмы гына юк. Мәсәлән, кеше тәрбияләргә тиеш этен кешеләргә ташланмый торган итеп һәм кешеләрдән курыкмый торган итеп шулай ук. Менә андый очраклар да бар бит инде. Син урамга чыгасың, этең теге кешегә теге сиңа өрә башлый мәсәлән. Балалык кешеләр анда теге куркып калалар эттән. Эт алай итеп теге кешене куркытырга андый ни булырга тиеш түгел бит инде. Менә шушындай проблема тудырырга тиеш түгел. Кисәк үреп җибәрергә мәсәлән, яки кисәк йөгереп китәргә каядыр машина астына килеп керергә куркып. Этнең хуҗасы аны дөрес итеп тәрбияли белергә тиеш. Дрессировкаларга дип әйтик инде. Әгәр уларны эшли алмый икән, белгечләргә мөрәҗәгать итсен, әгәр эт асрыйсы килә икән, дрессировкалый торган үзәкләр бар, шул кешеләр тәрбияләп бирсеннәр этен дөрес итеп. Әмма булай теге минем эт асрыйсым килә дип кенә һәм теге күршеләреңне, бөтен халыкны борчып, шәһәрне пычратып йөрергә тиеш түгел дип уйлыйм мин үзем. Куркыныч тудырып башкаларга менә шундай теге тишли торган этләр белән. Һәм әле ул бит инде теге зур кайбер кешеләр алар зур этләрне сатып алалар. Әле ансында ничектер теге, мәсәлән, мин үзем уйлыйм, анда бер бүлмәле фатирга сатып алалар, мәсәлән, теге хаски дигән этне. Мин ул этләрне дөресен генә әйткәндә кызганам да инде. Чөнки мин уйлыйм, ул бит инде менә ирек ярата торган эт, ул бик теге тавышлы эт, хаски бик матур. Ул теге табигатьтә яшәргә дип яралган эт бит инде ул менә. Ул шуңа күрә дә теге кешене борчый, кимергә бикле йортта аның яшисе килми. Этне аны бит йөртергә кирәк, уйнатырга кирәк аны тәрбияләргә кирәк. Ул бикле йортта тилмереп яшәргә тиеш түгел. Менә мин ансын да карасыннар иде аның. Ул теге пуделләр яши инде, әмма менә мондый теге зур этләр, немец овчаркалары, алар алай кешеләрне дә борчып, шулай немец овчаркасын әйтмим, менә бар шундый тавышлы этләр, алар менә кешеләрне, күршеләрен дә борчый, төннәрен өрә, кешеләрне азаплап бетерә бит инде ул менә теге дөрес тәрбияләмәгәндә дип әйтүем инде. Кайбер этләр алар үзләре дә менә тавышлы булалар. Шуңа да мондый эт асрыйсы килгән кеше уларны менә мәсәлән шәһәр читендә асрасын. Шәһәр читендәге йортың юк икән инде. Бүтән төрле итеп, бүтән хайван асрама андый мәсәлән тилмертмә анда хаскины 4 ишек астына бикләп куеп, 4 стена арасына теге төрмәгә бикләп куеп, азаплама аны. Үзеңне дә азаплама, күршеләреңне дә азаплама, нәрсәгә менә шулай азапларга. Өстәвенә әгәр дә әле ул кеше теге этен тәрбияли белми икән, аның эте теге кешеләрне куркыта, тавышлана һәм азаплый, кимерә икән. Моның шуңа да мин менә механизмнары бар дип уйлыйм үзем. Бу этләрне карауның, тәрбияләүнең ниндидер бер теге теләк кенә кирәк инде монда дөресен генә әйткәндә. Менә барыбер менә мин уйлыйм, кешенең күзенә карап торган хайван, ул йорт хайваны, ул менә теркәлергә тиеш. Һәм кеше аның өчен җаваплы булырга тиеш. Менә кеше анда аның өчен җаваплы булмаса, бу проблеманы берничек тә хәл итеп булмый. Һәм менә шушындый сорау туырга мөмкин инде, урамдагы этләрне нишләтергә. Йорт этләрен кешеләргә теркәдек, урамдагы этләрне бөтен өсендә хуҗасы дип теркәп куярга кирәк шәһәрнең мэрын. Менә мин 100% ышанып әйтә алам, менә шулай итеп теркәп куясың икән. Хуҗасыз этләр дигән әйбер күпмедер вакытта соң андый проблема бөтенләй юкка чыгачак. Табачаклар акчасын да, башкасын да. Менә шулай теркәгә генә кирәк аны. Менә хәзерге вакытта бит инде әйтүемчә шундый яшьләр бар. Алар менә шушы хуҗасыз этләргә бик мехрибанлы карашта, шундый рәхмәтле кешеләр, без аларга менә рәхмәтле, шушындый мехрибанлы яшьләргә. Менә аларга ярдәм итәргә кирәк. Этне карау, аеруча менә урамда йөргән шушындый сукбай этне карап, үзеңә алу, ул бик проблемалы хәзерге вакытта, чөнки ул ширле була бит инде урамда йөреп, аны дәваларга кирәк, ветеринарга күрсәтергә кирәк, бу бик кыйбат, эт ризыклары бик кыйбат. Шуңа күрә әгәр дә кемдә булса урамдагы этне үзенә тәрбиягә ала икән, ул кешегә дәүләт компенсация түләргә тиеш. Ветеринар ярдәмен һичшиксез
Менә беренчел ветеринар ярдәмен аңа күрсәтергә кирәк. Икенчесе, менә этнең ризыгын. Кемдә булса, мәсәлән, урамдагы этне үзенә тәрбия алып асрый башлаган икән, менә аңа күрсәтергә кирәк шушы ярдәмне. Әгәр дә шушылай итеп ярдәм күрсәтелсә һәм хуҗасыз этләр исәпкә алынса, аларга кастрация салса вакытында, бер заманда андый проблема менә бөтенләй юкка чыгачак. Бөтен этнең дә хуҗасы булачак һәм мин уйлыйм, бу этләр өчен дә бик файдалы булачак. Чөнки менә тагын бер әйбере бар, бер мәсьәлә, менә әгәр дә этнең шушылай һәркемгә кешегә теркәп куясың икән, аның хуҗасы була икән, мәсәлән, госуслугида этнең. Мәсәлән, бу һәм ачык мәгълүмат була икән бу. Кеше өчен бу ниндидер бер плюс булып барырга тиеш дип уйлыйм мин, бонус. Менә эт асраган кеше ул менә этенә мехрибанлы карашта булган. Эш бирүче карый менә. Бу кеше алган акбайны 5 ел буе тәрбияләгән, 10 ел буе карап үстергән, аннары менә һәм бернинди дә моңа карата дәгъва булмаган, этенең артыннан җыештырган, штрафлары юк. Димәк, бу кеше чисталык ярата торган, пөхтә кеше, яхшы кеше бу. Үз артыннан җыештырып йөри торган кеше. Бу кешегә дә бу ниндидер бер характеристика, бу кешенең тәртипле булуына. Менә бу кешене эшкә алабыз, билгеле, бу кеше пөхтә. Менә икенче кешене карыйсың, менә ул эте артыннан җыештырмаган, аның муйныннан штрафлары. Шул сәбәпле ул асрау хокукыннан мәхрүм ителгән. Бу кешене эшкә алырга кирәкмәс. Ул бит сиңа эшкә алсаң да, ул димәк, теге бу кешегә характеристика ниндидер. Менә мин үзем шулай дип тә уйлыйм. Шундый теге бер плюсы да була алыр иде моның эт асрауның түгел, этләрне теркәүнең. Һәм этләргә карата да ниндидер бер кешелекле мөнәсәбәт тудырыр иде бу. Кешеләрдә җаваплылык барлыкка китерер иде этләргә карата. Мәсәлән, син инде этеңне тик торганда гына алдыңда шамый башлагач урамга чыгарып җибәрә алмыйсың, чөнки бу синең өчен минус булып бара. Һәм дөрес тә булыр иде, нәрсәгә әле шундый мехрибансыз караш булырга тиеш этләргә карата. Менә мин фикеремчә, менә бик җайлы гына, бик үк җайлы булмаса да инде шушындай механизм эшкә җигелсә, бу мәсьәләне хәл итеп булыр иде һәм этләргә карата кешелекле караш булыр иде. Эт эшләгән кешеләр юкка чыгар иде, андый проблема юкка чыгар иде. Эт талау кешеләрен, кешеләрне, йорт хайваннарын, этләрне талау һәм этләр дә кешечә яши башлар иде. Һәм шәһәр дә безнең чистарыр иде дип уйлыйм.